Илгиз Гайляжев Казан педагогия институтының спорт факультетында укыганда армияга ките, Әфган жеріне элеге, разведкада хезмәт итә, каты яралана. Аның анда күргәннәрен сөйләвен балалардан да алмыйча тыңлый. Бүгенге көндә Түбән Кама шәһәрендә яши. Һәр елны бу очрашуның иганәчесе дә ул. Елның елы 3 призлы урынга кубоклар ясатып кайта. Беренче югалту шул пантонны поставил инде көтөрдә. Батырлык дәресендә кайнар нокталарда үз бурычын үтәгәндә хәлак тыныч тормышта вафат булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. ФМА мәктәбен тәмамлаган сугышчы интернационалистлар 15. Алар турында тулы мәгълүмат мәктәп музеенда тупланган. Бүген 13 исән-сау. Очрашуда 8 сугышчы интернационалист катнашты. Төрле полкларда хезмәт иткәннәр. Арада артиллерист, төзәүче, вертолетта очучы, хәрби табиб та бар. Мөнир Әхмәтшинга Әфган җирендә 2 тапкыр булырга туры килә. Очрашуга Әфган солдатларының баш киемен һәм хәрби бәрелеш вакытында шартлаган мина кыйпылчыгын алып килгән. Минем анда кергәнгә 40 ел быел була, 79 елның 25 декабре, хәзер 19-ның 25 декабрендә. Мин 30 еллап служить иттем, кадровый офицер булачак. Если элеке аны хәтле уйданылмаганмы или служба белән хәзер ылагайган сайын ул Афганистан службасы, Афганистан солдатлары күбрәк искә төшә. Даже сүзләр сөйләгәндә күңел йомшара. Чөнки 18-20 яшьлек солдатлар үлеп калалар күз алдында, кул астында, ранение алалар и аларның батырлыкларга искә төшә. Нурислам Садретдинов бүгенге көндә Сөләйманов хуҗалыгында эшли. Ул елларны искә төшерәсе килми ди ул. Балалар халкы союзынан күрдек, балаларны бит. Яланга салкын, кышкын салкын, киемнәре нәзик. Ялан аяк, тамакларда тупылмагандыр инде аларның. Но бездә ризык алмыйлар. Сугышчы интернационалистлар очрашуда укучыларга кайда хезмәт итүләре, күргәннәрен сөйләде. 2 улы Әфган җирендә хезмәт иткән Әминә Пашайхетдинова яшь буынга теләкләрен җиткерде. Бу чара бик киләчәк буынга бик кирәкле чара. Чөнки бу чара белән без балаларга патриотик тәрбия белән бирәттән үзләренең олыларны хөрмәтләргә өйрәтәбез. Батырлык дәресе боз өстендә дәвам итте. 5 авыл мәктәбе хоккей командалары арасында уен киеренке барды. Утны суны кичкән абыйларына яшь спортчылар. Алар кебек көчле рухлы, чыныккан икәнлекләрен күрсәтергә тырышты. Мен бик гырланам бу хоккей турнирда катнашырга. Һәр елны безнең команда кубокны ала. Һәм бу елда без ул кубокны калдырырга җыенабыз. Җиңүгә омтылган боз хуҗалары 7-нче тапкыр 1-нче урынны яулады.